Мин Апас районы Дәүләти тып белем бирү мәктәбенең 8нче сыйныф укучысы Гибадуллин Илфар. Габдулла Тукай, туган авыл. Тау башына салынгандыр безнең авыл. Бер чишмә бар, якын безнең авылга ул. Авылыбызның ямен, суын тәмен белән. Шуңа күрә сөям, җаным, тәнем белән. Ходай шунда җан биргән, мин шунда туган. Шунда әвәл Коръән диятен укыган. Шунда белдем Рәсүлебез Мөхәммәдне ничек михнәт, җәфа күргән, ничек торган. Истән чыкмый монда минем күргәннәрем, шатлык белән уйнап гомер сөргәннәрем. Абый белән бергәләшеп, кара җирне сука белән йыртып йөргәннәрем. Бу дөньяда бәлки күп эшләр күреп, билгесездер, кая ташлар бу тәкъдирем. Кая барсам, кайда торсам, ни эшләсәм дә, хәтеремдә мәңге калыр туган җирем.